TV. Сәлам, Азат. Сәлам, Зоя. Сер булып калсын тапшыру студиясендә сине сәламләвемә бик тә шатмын. Безнең тапшыруның кагыйдәләре шундый. Мин сорау бирәм, син җавап бирәсең. Әмма минем сорауга син сер булып калсын дип җавап бирә алмыйсың. Алла бирсә шулай итербез. Инде бу э, тапшыруга килгәндә мин бик борчылдым да дип әйтәсе килә, чөнки монда бер серне дә яшереп калып булмый. Шуңа күрә Алла бирсә, барысын да бергәләп э, уртага салып сөйләшербез. Тапшыру ахырына, димәк, безнең арада бер сер дә калмыйчак. Юк. Бүгенге көндә сез нәрсә белән мәшгульсез? Нәрсә эшләп йөрисез? Ну, бүгенге көндә инде артист тормышына килгәндә, кырларда урак өсте беткән булса, э, бездә инде әле урак өсте башланып кына килә. Э, инде барлык э, җәй көннәрендә без инде сабан туйларда чыгыш ясаган булсак, мәҗлесләрдә чыгыш ясаган булсак, көздән инде без көз җиткәндә барлык состав белән яңа программа әзерлибез. Э, октябрьдан инде безнең концертларыбыз башланып китте. Э, бик күп концертларыбыз, бөтен җирдә чыгыш ясарга тырышабыз. Шуңа күрә безнең инде, нәрсә дип әйткәндә, урак өсте хәзерге вакытта. Ә димәк, җәй көне сез ял иттегез инде? Җәй көне инде ул концертлар бик әз була бит инде. Күбрәк, ну, була инде концертлары да э, чит төбәкләрдә, ләкин безнең өчен инде төп урак өсте дип әйтәсем килә. Менә Татарстаннан башлап китү концертларыбызны, Башкортстан яклары иң күп концертлар була торган җирләребез. Җәй көне күбрәк балалар белән булабыз, чөнки алар янында күбрәк булырга, авылларга кайтабыз. Ә инде көзләрендә, сезон вакытында инде без бик сирәгрәк кайтабыз авылларга. Берничә ел элек эстрадада бары тик бер-ике парлы дуэт булган булса, бүген алар бихисап. Сез калган дуэтлардан нәрсә белән аерылып торасыз? Кемнәрдә конкурентларны күрәсез? Конкурентларга килгәндә, э, бу парлы дуэтларга килгәндә, инде безнең әлбәттә соңгы арада бик каты э, парлы дуэтлар күбәйгәннән күбәя. Әле тагын күбәячәк. Чөнки беләм андый дуэтларны. Э, инде кайвакыт шундый теге уйга да килә башладым, уйга да килеп китә. Мин әйтәм, махсус өйләнешкән кебек була башлады. Теге парлар, җырлар өчен дигән кебек. Э, чөнки без Алсу белән өйләнешкәндә без бөтенләй бу парлы дуэт булып җырлабыз дип уебызга да килмәде. Бу әйбер килмәде. Чөнки мин иҗатны үзем генә башлап җибәрдем. Иң беренче Алсуның үзенең иҗат юлы иде. Э, Әле ансы да бит безнең торып 8-9 еллардан соң без беренче э, дуэтыбызны җырлый башладык дип әйтсәм дә ялгышылмас. Э, конкурентларга килгәндә, һәрбер җирдә кибетме ул, э, иҗатмы ул, башкасымы, бөтен сферада конкурент булырга тиеш. Конкурент булмаса, кеше, әй, мин үзем генә, Ярый аларга халыкка. Мин кемне сайласыннар соң? Мине генә сайлыйлар дип шул бер темпта гына барый. Ә хәзерге вакытта Аллага шөкер, э, бик күп матур парлар, без көнләшмибез, без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Э, телефоннар кирәк булса, район галарыннан афиша, билетлар җибәрергә кирәк булса, башка әйберләр кирәк, киңәшләшергә кирәк булса, без һәрвакыт бер-беребезгә шалтыратышып аралашып торабыз. Аллага шөкер, дуэтлар белән андый бернинди әйбер юк. Э, ул бит инде нәрсә дип әйтим, тырышкан, эшләгән кешедән э, эшләмәгән кеше генә көнләшә. Анда теге вак, начар ягын күрә, минус ягын күрә. Э, эшләгән кешенең аның вакыты юк. Конкуренция буенча кешенең минусларын санарга, аның гайбәтен сатырга, шуңа күрә безнең аңа вакыт юк. Барыбер моны дәлилләп тора. Менә күптән түгел Инстаграмыгызга шул ук сезгә бәлки ул кемдер өчен конкурент булып күренәдер инде, әйме? Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларның афишаларын үзегезгә элдегез. Бу нәрсә дип әйтик? Э, әйтәм бит, киләсе кеше, яратасы кеше, э, син анда башка артистларның 10 афишасын куй, 20 афишасын куй. Ул киләсе кеше сиңа килә. Һәрбер кешенең үз ризыгы, үз тамашачысы. Ал без аларны хөрмәт итәбез. Э, без Башкортстанда йөргән концертларыбызда алар да безнең э, безгә ярдәм иттеләр бик күп. Без дә ярдәм итәбез. Бернинди конкуренция юк. Менә әлдә э, Сөйләшеп торабыз телефоннан, ничек булды, аларның да бит Татарстан буенча гастрольләре бара. Беренче адымнар ул бик авыр, чит төбәктә ясау. Безнең дә шулайрак булды Башкортстаннарда. Шуңа күрә бернинди әйбер дә кирәкми. Алай булса барсы да була, бөтен кешегә дә тамашачы җитә. Минемчә, тамашачы өчен сугышып ятарга кирәкми. Парлап анда, аерымлап. Ничек язган, шулай була. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты. Мин андый әйбергә ышана башладым, чөнки һәрбер нәрсәнең үз вакыты дигән бик күп үзебезнең тормыштан да карап әйтәсем килә, башка яктан да. Мин шундый вакытлар була, Алсу әйтә, эй, менә барып чыкмады бит бу вакыт, булмады бит, булмады бит. Бәлкем анда ул вакытлар буш калды, нишләргә инде хәзер? Мин әйтәм, тынычлан, нәрсә тиеш, әйтәм, шул чыгачак безгә. И беләсезме, чынлап та көне килеп терәлгәндә дә, анда безгә шатлыклы хәбәрләр килә шул көннәргә. Мин әйтәм, менә бит. Әйтәм, ничек язган, шулай була. Шуңа күрә андый әйбергә мин хәзер бөтенләй элек борчыла идем, ничек булыр икән, нәрсә булыр икән дип. Хәзер борчылмыйм. Эшләргә, калганы үз җае белән бара. Сезнең гаилә алдында тормыш куйган иң зур сынау. Һәм сез аны ничек җиңеп чыктыгыз? Иң зур сынауларга килгәндә, башыннан сөйләп китәсем килә. Безнең, минем әнием инде бик көчле, бик көчле кеше. Чын дөресен әйткәндә, ул бик күп еллар математика, физика, геометрия дәресләрен укытты. Аннан соң ул директор итеп куйдылар, мәктәп директоры итеп. Бик күп тырышты. Шул директор булып эшләгәндә, мәктәпне яхшылатыр өчен, яңа зданиеләр төзетеп, бөтенесен әйтеп. Ләкин менә шу эшләгәннәрдән соң, бәлкем шушыларын да кешеләр тигәндер, әни больницага эләкте безнең. Әни больницага эләкте, безгә инде башта врачлар тикшерәләр, белмиләр бер нәрсә дә. Һәм шул вакытта минем шундый Зәңгәр чәчәк дигән җыр чыккан иде. Әнинең туган көненә багышланган җыр. Бу җыр әнинең бик тә яратып җырлый торган җырым ие. Әле дә хәтерлим, беренче үземнең сольный программамда шушы сәхнә, шушы җырны җырлаганда әни сәхнәгә чәчәкләр менгезгәне. Шушы әни больницага эләккән вакытта инде эшләмичә дә булмый бит, шулай бит эшләргә дә кирәк. Безнең бер мероприятие чыккан иде. Шушы мероприятиедә шушы Зәңгәр чәчәк дигән җырны җырларга чакырдылар. Чөнки бик зур абзыйның әнисенең юбилее иде. Шушы җырны җырлар алдыннан миңа әнинең звонок килде. Әни буенча бездә инде яман чир дигән авырту. Шушы җыр җырларыннан. Минем теге нәрсә дип әйтим, иң күңел тулган ул җырны чыгып та җырлыйсы бар. Чөнки чыгып кешегә җиткезергә кирәк. Иң авыр вакытым шул вакыт булды. Аллага шөкер, әнинең көче белән без дә тырыштык, бу чирне җиңдек. Ләкин менә озак вакыт узгач, безнең яңадан чыкты. Димәк, бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Бүгенге көндә инде без Алла бирсә тырышабыз. Инде Израильләргә дә җибәрдек әнине. Алла бирсә яхшы була диделәр. Чөнки инде монысы шушы чирнең нәтиҗәсе. Без җиң, без көчле, җиңдек. Без өч бала гаиләдә. Без беркайчан да бер-беребезне калдырмыйбыз. Шуңа күрә Алла бирсә җиңәбез. Ә ул ниндидер түләүле операцияләргә әзерләнәсезме? Безнең инде түләүле операция Израильдә безнең пересадка костного мозга. Теге элеккеге алган химияләр нәтиҗәсе бик көчле химияләр бирделәр, чөнки безгә инде булмый дигәннәр ул вакытта. Исән калмаячак, йөрмәгез дә дигәннәр. Инде без барыбер үз әйберебездә торып бик көчле химия бирделәр без. 2 ел химия алдык. Ай саен химия. Шушыннан соң менә шул нәтиҗәсе инде әнинең теге берничә елдан соң сәламәтлегенә тагын бер авыр әйбер китерде. Без тырыштык инде, ну, Алла бирсә нәтиҗәсе әйбәт булыр диләр. Платный услуга, Алла бирсә инде җиңеп чыгарбыз дип уйлыйбыз. Чын йөрәктән сезгә саулык телим. Тыныч булып атсын бу таңнар. Бисмилламны әйтеп, Ходаемнан сорыйм. Кабул булсын безнең догалар. Моңа карамастан, сез үзегез дә бит әле башка авыру балаларга да ярдәм итәргә тырышасыз, хәйрия концертлары да куясыз. Ну, моңа хәтле дә инде без ул хәйрия концертлары белән йөри идек. Әле дә хәтерлим, теге өйләнешкәч, без инде Арча якларында, Кенәрдә менә балалар бар. Анда да хәйрия концертлары куеп йөри идек. Шуннан соң инде безгә мин үзем мин ярдәм итүче генә. Монда минем теге ярдәм итеп э, төп башларын башлап җибәрүче минем вакытым да җитми. Мин ярдәм итәргә бик риза андый вакытта инде. Күбрәк Алсу андый эшләрне ала. Э, билетлар таратып йөрибез. Миңа җыялар да, менә шунда концерт була. Мин чыгып китәм, машина белән бөтен шәһәр буенча билет таратып шулай итеп йөрим кешеләргә инде. Э, ярдәм итү, чөнки күбәйде. Мин аңламыйм, безнең дәүләт инде ярлы да дәүләт түгел, әйе бит. Э, кирәкмәгәнгә акча тотыла, ә шушы балаларга квота дигән әйберләр бөтенләй юк. Кеше мин башыма китерә алмыйм. Э, халык ничектер дәүләт ярдәм итәсе урында бөтен халык җыела. Аллага шөкер, җыелалар. Анысы бар әле. Шушы ярдәм итәр өчен балаларны э, менә әле дә безнең быелгы сезонда инде без бөтен кеше инде бер кыз өчен, Аделина дигән кыз өчен 30 30 миллион дип беләм. Э, акча җыйдылар шулай бит инде. Ул бик күп күләм э, дәге акча. Ул мондый гади генә халык теге җыеп бетерә торган әйбер түгел. Квартираңны сатсаң да, бөтен әйбереңне сат. Җыеп бетереп булмый аны, андый күләмне. Э, шуңа күрә инде без үзебезнең состав белән дә уйладык, уйладык та быелгы концерт программасында Соңгы вакыты көн терәлә диделәр, инде безгә концерт куегыз диделәр. Без концерт куярга тырыштык, ләкин артистлар җыеп булмый. Чөнки ул вакытта Казанда концертлар, бөтен җирдә концертлар. Шуннан соң состав белән сөйләштек тә, уртага салып, әйдәгез, үзебезнең концерт программабызны бер көнен шушы кызга багышлыйбыз дидек. И Аллага шөкер, мин бик зур рәхмәтле үзебезнең коллективка, килгән тамашачыларга. Һәм шул көндә шушы сумма тулды. Менә безнең концерттан соң соңыннан әтисе чыгып сәхнәгә сумма тулды. Рәхмәт барыгызга, барлык тамашачыларга. Шундый рәхәт булды. Ә менә Азат, син тормышыңның авыр минутларын, авыр вакытларын да елмаеп сөйлисең. Ирләр елыймы соң? Ну, елыйма дип елыйсың инде ул. Күрсәтмәскә дә тырышабыз, ләкин ирләрнең дә җаны бар дигән сүз бар бит, шулай бит. Җансыз таш кына, ташлы күңелле кеше генә ул еламый минемчә. Ә инде иң якын кешеләрең булганда, үз башыннан узганда андый әйбер анда җиңел генә уздырып булмый. Ул кеше аңлап бетерми, үз башына килмичә. Килә күрмәсен. Чөнки берәүгә дә килә күрмәсен андый әйберләр. Сәйб әйтим, бик яшерергә тырышам, ләкин мин бик нечкәрәк күңелле кеше. Аллага шөкер, яннарымда терәк, терәк бар. Әйтеп киткәнчә, бер туганнар без, бик көчле терәк. Инде безнең апабыз, ул безгә тормыш башлаганда да бөтенесенә бик зур терәк булды безнең апа. Абыйга да, миңа да, Алсу, Аллага шөкер, беркайчан да каршы килгәне юк. Нишләп болай итәсең? Теге бар гаиләләр ишеткәнем бар, кияүнең анда или әнисенең әнисе берәр нәрсә булса, сугыша бетәләр, ярдәм итмибез дип. Андый әйберләр түгел. Менә без шундый зур күләмдә акча җыярга кирәк булганда да, инде Алсу безгә, Алсу да булышты, шундый теге без бергәләп, әйдә, әйдә, без аны эшлибез дип, шулай поддержать итеп, бергәләп эшләп чыктык. Ә Алсу белән икегезнең арада тавыш купкан чаклар булдымы? Менә Булды. Булды. Булды, менә аерылышырга кирәк, без бер-беребез өчен түгел дигән. Ул нәрсә дип әйтим, теге мин беркайчан да ышанмыйм. Шундый гаиләләр икейөзләнеп, безнең барысы да идеально, без идеаль гаилә дип әйткән кешеләргә, теге күрсәтеп биргән кешеләргә мин беркайчан да ышанмыйм. Идеаль гаилә юк. Идеаль кеше юк, чөнки. Идеаль кеше булса, бәлкем идеаль гаилә булыр иде. Икесе дә. Ләкин андый әйбер юк. Ул әйтәләр бит, гаиләдә кризис, кризис вакытлары. Аны мин генә әйткән әйбер түгел монда, теге мин генә хәмдә сөйләп утырмыйм кризис дип. Ул электән килгән шундый вакыт, кризис диләр. Иң авыр чоры 7 елдан соң диләр инде анан. Менә безнең дә шул авыр чор 7 елларга туры килгәндер. Бәлкем монда гаеп минем өстәдер дә. Мин Алсуны гаепләмим бу әйбер буенча. Чөнки нәрсә дип әйтәсе килә, мин күбрәк иҗадыйрак кеше. Мин бераз теге күктәнрәк очып йөри торган кеше. Алсу җирдәнрәк йөри, миңа караганда. Мин э, уйлыйм туры, җиңел генә, Алсу кырыйдан уйлый. Бөтен нәрсәне тиешле итеп, ничек булырга тиеш дип. Э, аңлашылмаучанлыклар килеп чыккан вакыт булды шул вакытта. Инде теге нәрсә дип әйтим, аңлата алмыйм мин. Шундый вакытлар, ләкин Аллага шөкер, без гаиләне саклап калдык. Ул вакытта саклап калдык. Һәм инде шул саклап калуда зур көчен керткән Алсуга аерым рәхмәт. Э, безнең гаиләне саклаган өчен э, ике улыбыз бар, Аллага шөкер. Э, ул вакытта минем балалар да күзгә күренми башлаган. Ягъни үзем дә аңлата алмыйм нәрсәгә шулай булганын. Инде бозым да дип әйтеп карадылар ул вакытта инде миңа. Чынлап та, чөнки шушы вакытта мин бер ай эчендә 16 килограммга ябыктым. Бик каты. Миңа инде әйттеләр дә инде, бик күп артистлар йөри торган бер апа бар. Шул апага барып кара әле. Чөнки тикшерделәр, бер нәрсә юк. Э, шул апага баргачтын миңа әйтте, энем, башың авыртамы дип. Әйттем, авырта. Минем баш бик каты авырта иде. Чыдап булмый инде. Көне, төне буыннар сызлый. И ябыктым ди. Әйтәм, апа, ябыктым 16 килограмм бер ай эчендә. Энем, бозым диде менә шул вакытта. Инде мин нәрсә дип әйтим, бик ышанмый идем андый әйбергә. Ләкин өшкертеп, менә догалар итеп, шулай итеп йөргәчтен, Аллага шөкер, мин үз урыныма кайттым. Бер-берегез арасында көнләшү бармы? Көнләшү, нәрсә әйтим, бардыр инде ул. Көнләшмәсә, минемчә, кеше ул теге ярату дигән әйбер булмый, хөрмәт дигән. Көнләшмәсә, сен кешегә көнләшмисең, димәк, син э, аңа, ә? Йөриме ул синең кырыенда? Йөри. Барма, бар. Шундый минемчә караш. Ә көнләшү булганда, ул бит инде көнләшү хис. Ул бит кешенең барыбер сиңа русча әйтергә не безразличный шундый кеше дигән сүз. Ә, димәк, бу кешенең йөрәгендә сиңа карата нәрсәсе дә бар. Ә, көнләшү элек Алсудан күбрәк сизелә иде көнләшү. Чөнки мин элегрәк вакытта үзем генә сольный программада белән йөргән вакытларда бар инде. Насы бөтен кешедә буладыр инде шулай. Үз-үзеңә бәя зур? Э, бәя дә бәя зур дип әйтә алмыйм. Чөнки мин бәя эстраданы менә бәялисем килә нәрсә буенча. Әгәр мин ул вакытта полный заллар җыеп әйбәт йөргән булсам, мин әлбәттә, аха, мин нәтиҗәле әйбер эшләдем дигән әйбер булыр иде. Мин ул вакытта чыгып җырлый башладым, әлбәттә инде, җырны яраттылар, ул вакытта Яшьлек бит ул бер генә дигән җыр белән чыккан идем мин. Ләкин нәрсә дип әйтим, сүз белән дә бер нәрсә әйтә алмыйм, вакыты җитмәгән вакыт. Бу нәрсә, алда әйттем бит, һәрбер нәрсә үз вакыты. Мин беләм, хәзерге вакыт э, эстрада безнең артистларыбыз бар. Алар 10 еллап эшләп караганнар, 15-әр еллап, әйме, чыгырга. Заллар җыя алмаганнар, эшли алмаганнар. Менә хәзер алар аталар. Һәрбер нәрсәнең, һәрбер эшнең, менә минем тамашачыларга да әйтәсе килә, эш булмый дип йөрмәгез. Минем булмый, минем булмый, булмый дип. Һәрбер нәрсә үз вакыты. Килә, Киләсе булса килә, киләсе булмаса килми. Һәй, яшьлеге бит тулы бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит тулы гомерләрнең татлы мизгеле генә. Яшьлеге бит тулы бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит тулы гомерләрнең татлы мизгеле генә. Ә, сорау көнләшү турында иде. Көнләшү хәзер мин күбрәк көнләшәм. Син күбрәк Алсуны. Әйе, хәзер минем көнләшү. Мәсәлән, ну, басырга тырышам инде мин. Сәхнәгә берәр ир-ат зур гөлләмә тотып чыга, Алсуны кочаклый, үбә. Ну, чәчәкләрне күбрәк Алсуга бирәләр инде. Болай да Миңа күбрәк ашау әйбере бирәләр. Чәчәкләргә килгәндә, бар, миңа кассаларда әйткән бар, ирен яратмыйм, хатынын карарга киләм дип мужиклар килә ди. Хатынны яратам, хатын ошый миңа дип. Әйтәм, мин көнләшмим, килсеннәр. Алар бит безнең концертка киләләр. Ул бит инде матурлык ярату гына. Теге минем хатынны килеп, анда өйдә кияүгә чык миңа дип алып китү түгел. Ә андыйларга инде әгәр шундый булса, сизеп алсам мин. Мин әйбер. Андый кешеләргә бик якын китермим. Алсуны. Бер берегезгә тулысынча ышанасыз? Мин Алсуны әйтә алмыйм, но мин Алсуга 100%, 1000% ышанам. Чөнки ул мине беркайчан подва итмәячәк, беркайчан миңа булмаячак, минус әйберләр булмаячак. Ул андый кеше түгел. Сез бүген ике бала әти-әнисе. Сезнең гаиләдә тәрбия нинди формада бара? Усал әти була беләсеңме? Тәрбия дигәндә инде ул балалар бик тә кадерле инде алар. Нәрсә әйтим, Аллага шөкер, шундый улларым бар, улларыбыз бар. Тәрбия килгәндә мин күбрәк юлда булгач, сирәгрәк булам инде. Концерт булмаганда да инде мин эшләр буенча чыгып китәм. Мин күбрәк кадерлимдер балаларны. Алсу усал түгел. Алсу тик кирәкмәгәнгә беркайчан да әйтми ул. Ул аңлата гына. Дөрес дип аңлатырга тырыша. Ә мин кайтканда инде теге сирәк булгач та бит инде балага әйтәсе дә, теге ачуланасы да килми бит инде. Әйбер эшләсә дә һәрвакыт алар белән булырга тырышам. Кызыклырак инде, күңеллерәк шундый вакытларга. Кайвакыт кайтабыз да, әйдә киттек дип, теге әниләре өйләр җыештырган вакытта мин икесе белән чыгып китәм. Алар беләләр, әтинең нинди кылларыннан селкетергә кирәк икәнен. Кибеткә, нигә без алар белән ач, ач килештә чыгып китсәк, әйме, ач килеш эшләсәк, ул кибетләргә без бөтен нәрсәне җыеп бетерәбез. Без алса әйтә инде, болар ач килеш кергәннәр икән дип, күп пакет белән кайтсак, димәк, ач килеш кергәнбез кибеткә. Киноларга, телеҗирләргә барырга тырышабыз, әлбәттә. Кызык вакытларда булганы бар инде ул. Үзем онтылып циркка берсенә билет алдым балаларга. Әти, барабыз циркка ди. Әйе, мин үзе гомеремдә икенче тапкыр барам циркка үзем дә. Әйтәм, ала барабыз, билет алдым дип кайттым. Икенче көнгә җыендык. Юк, бераз вакыт узды инде аңа. Шуннан соң җыендык, чыгып киттек. Бардык, цирк янында без өчәү басып торабыз. Әйтәм, нишләп болай соң бу? Нишләп мәктәп кеше юк, циркны отменили мени? Караган идем, билет алдагы көнне безнең цирк булган икән. Шундый теге кызык вакытларда алай үпкәләп тә инде миңа. Футбол яратабыз уйнарга. Ул аларның авылга кайткач үзләренең шундый футбольный командалары хәзер. Чөнки җиде онык, җидесе футбольный команда төзиләр. Кадерләргә дә тырышабыз. Әйе бит балаларны. Иркәләргә. Иркәләргә, әйе, иркәләргә дә тырышабыз. Ләкин безне кечкенә вакытта ничек үстерделәр, шулай да үстерәсе килә. Мин әле хәтерлим, кечкенә вакытта мин бер нәрсә ашамаганмын, колбаса гына ашаганмын. Ул вакытта бит талон буенча бөтен нәрсә. Әни инде кешеләрдән талоннарны җыеп алып, сатып алып, Миңа колбаса ала торган булганнар. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин беркем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин беркем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Артистлар арасында өч бала модасы. Сез өченче бала алып кайтырга җыенмыйсызмы? Минем бик зур хыялым инде ул, Зоя. Ике малай бар, кыз сөясем килә. Чөнки үземнең дә племянницаларым бар. Алсу ягыннан да ике кечкенә аның племянницасы бар. Вакытта без аларга бүләкләр дә алабыз. Малайларга бит инде ул нәрсә, малай, малай инде ул. Малай да рәхәт инде күңелгә якын. Ләкин кибеткә керәсең, балалар кибетенә, әйме? Малайларга чалбар, пиджак, күлмәк, все. Бер әйбер алып куйдым. Ә анда кызларның матур күлмәкләрен күрсәгез, әйме? Шундый хыялланам, әйтәм, кызым булса, Әйтәм, матур күлмәкләр генә шуларны алып кидертер идем дип. Э, бик телим. Бирсен Ходай. Алла бирсә, шушы ике малай ана э, үзебезгә кыз да алып кайтырга. Бер вакыт интервьюларда сөйли идегез, 70 мең сум кредит түлибез дип. Түләнеп беттеме инде ул кредитлар? Кредитлы кеше үлми ул. Шуңа күрә без улай белән дә алмыйча калмыйбыз. Без икебез дә өйләнешкән вакытта, ул вакытларга кайтсак, икебез дә студент, икебез дә мин вакытта таксида эшлим. Машинада көне-төне таксида эшлим. Иртәнге сигездә кайтам, тугызга хәтле җытлым китәм укырга. Инде парта каршыларында җытлап калган вакытларым булды. Әле шундый берсендә кызык вакытлар сөйләп китәсе килә. Бик усал укытучы бар инде, Софиуллина дигән. Безнең Лилия Гарифовна дигән. Ну, усал түгел инде, әйбәт. Менә бала укытучы укысын, укысын дигән әйбер бар яны. Мин кайттым, йоклаган юк. Өйгә арткы партага утырдык. Безнең инде дус егетләр Илнар Сабирҗанов дигән җырлап җыр егет. Э, алар инде кызык ясарга яраталар. Мин йокла, без әйтербез сиңа диделәр. Мин жаттым да йокладым. Һәм бер заман уянып киттем. Карыйм, кырыйда бөтенләй икенче студентлар утыра. Әйтәм, нәрсә соң бу? Шунда теге укытучы Лилия Гарифовна русча гына Спи, Фазыл, спи, спокойно спи. Все нормально, это третий курс еще всего лишь только. Теге, мин икенче курска улап калды, уятмаганнар мине. Махсус кызык ясар өчен. Кредитка килгәндә, кредит менә шул студент вакытларыннан әти-әниләр әлбәттә безгә булыштылар. Ләкин э, гел әти-әнигә салынып ятып булмый. Инде безнең цель бар тормышта. Э, минемчә, хыялламаган кеше, цель булмаган кеше ул э, мәгънәсез яшәү дип уйлыйм. Бу тормышта шул вакытта гына кеше үсә, э, үзебезнең куышыбызны зурайтыр өчен, э, эшләр өчен киләчәккә инде аппаратуралар алып, менә шундый әйберләр алып, без әлбәттә кредитка итеп, әлеге көндә дә без кредитта. 5 ел элекке Азат белән бүгенге Азат нәрсә белән аерыла? Веслар буенча. 5 ел элек э, Азат Нәрсә дип әйтим, мин 5 ел элек әле үзем генә сольный программа белән җырлап йөргәнмендер. Хәзерге вакытта без дуэт булып эшлибез. Ә, ләкин сольный карьераны да онытмыйбыз. Чөнки э, без э, ике якны да карарга тиеш. Сольный якка да, дуэт ягына да. Ә, килгәндә мин күбрәк тиешенчәрәк, мәгънәлерәк уйлар килә башлагандыр башыма. Чөнки элегрәк мин бөтенләй уйлап тормый идем. Менә алда сөйләштек бит кредитлар буенча да. Бит кредит түли аламмы, түли алмыйбызмы без аны бөтенләй уйлап тормый идем. Ә хәзер мин акыллыландым күбрәк. Э, тирәнтенрәк фикер йөртә башладым. Нәтиҗәсе ничегрәк булыр икән дип башладым. Икенче төрлерәк уйлау, чөнки яшь тә бара бит инде. Һәр ел саен кешенең теге акылы бетә дип Алсу әле әйтеп куйды. Берсендә кайтабыз, 30 тулганда, 30 тула инде миңа, 30 тулды инде миңа. Машинага кайтып барабыз, 5 январь, э, төнге 00 булып китте дә инде. Алсу утыра, мин әйтәм, нәрсә булды бу дип. Кулым әйтә, эй Ходаем, эй Ходаем, шушы сөйгән ярыма акыллай бирсәң ярар, 30 тулды инде дип шундый әйберләр. Э, акыл арткандыр. Фикер арткандыр. Димәк, 5 ел элекке Азатка караганда бүгенге Азат күпкә акыллырак. Ок, әй, акыллырак. Но мин э, теге шаянлык буенча шул ук Азат. Җилдә, буранда димим, берәрсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Ә Алсуның күңелен ничек күрә беләсең? Алсуның күңелен дип, э, нәрсә дип әйтим? Э, гомумән, аның күңелен күрер өчен күп кирәкме? Юк, күп кирәкми. Аңа хөрмәт кирәк. Э, башка әйбер кирәкми аңа. Чәчәк тә кирәкми. Э, алып йөр дә кирәкми. Без бит инде ирләр күбесенчә, бөтен ирләр дә түгел инде, күбесенчә ирләр корырак бит инде без. Теге матур сүзләрне әйтергә жәллибез. Жәлләмибез дә инде без аны. Ничектер табигатьтән килгәнме инде ул безнең. Менә гел әйтеп тормыйбыз. Бәлкем гел әйтеп тора булсак, тәме дә бетер аның. Аның нәтиҗәсе дә калмас. Ә син аңа ясаган иң зур сюрприз? Иң зур сюрприз дип. Мин әйтә дә алмыйм инде сюрприз дип. Шул иң зур сюрпризым Алсу миңа кияүгә чык дип әйткән вакыттыр инде. Э, бүләкләр ясыйм, ясарга тырышам. Э, туган көннәрен оригиналь итеп уздырырга тырышам. Э, юбилейларын. Алла бирсә, киләчәктә планнарым бар. Бик зур сюрприз ясарга. Ләкин бу монысы сер, чөнки Алсу караячак. Шуңа күрә әйтәсем килми. Бер тапкыр инде рөхсәт итәр. Бер тапкыр. Алсуның ябыгуы турында да сорыйсы килә. Соңгы арада ул күзгә күреп ябыкты, матурайды. Бу инде синең теләгең белән шулай ябыктымы ул, әллә инде үзенең теләге булдымы? Дип, һәм сиңа нинди Алсу ошый? Ябык Алсумы, яисә элекке Алсумы? Бу Алсуның теләге инде. Ябыгу миңа да действие итте бу ябыгу. Чөнки өйдә ризык пешә бит инде, без бер ризыкны ашыйбыз бит инде. Миңа да әйтәләр, мин хәзер ябыктым дип, чынлап та ябыктым, җиңеллек сизәм. Алсу хәзерге вакытта миңа бигрәк тә ошый. Хәзерге вакытта, чөнки менә нәрсә әйтәсе килә, үзең хатын-кызлар бит инде безнең яраталар, ирем миңа игътибар итми, Гүлә әйтә, болай әйтә дип, әйе бит. Үзен башта хатын-кыз үзен яратырга тиеш. Кеше үзен яратырга тиеш. Шул вакытта сине яратачаклар. Чөнки үзеңне карамыйча, матурламыйча йөрсәң, менә теге таралган килеш, әйеме, хатын-кыз? Ул вакытта ничек сиңа ир кеше игътибар итәргә тиеш? Ә чөнки әйткәннәр бит, хатын-кыз ул чәчәк. Ирнең бөтен тормышы шушы хатын-кыздан тора. Ә, уңышлылыгы да, гаиләнең дә бөтен нәрсәсе ничек алда барачак, ничек булачак, синең бөтен нәрсә, балаларның да тәрбиясе, күбесе хатын-кыздан. Чөнки э, ирне ир иткән дә хатын, юк иткән дә хатын. Э, бу дөрес, ләкин э, э, нәрсә әйтәсе килә, бөтен киңәшем бөтен хатын-кызларга инде. Э, үзегезне карап торсагыз, сезнең ирегез сезгә бөтенләй икенче төрле карый башлаячак. Э, яңадан уяначак, хисләр тагын да яңартылачак. Кара, бу бит минем өчен тырыша дип. Аллага шөкер, ябыкты, менә шулай гына торса, мин бик канәгать. Ә менә гастрольләрдән арып кайтканда, өйдә хатыныңның җылы ашлар пешереп көтеп торуын телисеңме? Ә менә сез икегез дә ач калҗап кайтып керәсез. Ашарга пешмәгән. Зуя нәрсә әйтәм, ә без бит гастрольдә пешерәбез. Алсу безнең пешерә гастрольдә. Э, бездә коллективта ике кыз, берсе Алсу, берсе биюче кыз, әйеме? Алар һәрвакыт безгә ризык. Без беркайчан да кафелардан ниләрдә ашамыйбыз. Без һәрвакыт үзебез белән продукция, ни бөтен нәрсәне үзебез пешерәбез. Кайвакытта әле шундый вакытлар да булды, бәлешләр пешергән вакытлар да булды. Озаграк торган таба булган җирдә. Таба булган җирдә. Шуңа күрә ә, ә гастрольләрдән кайткан вакытта ул тырыша. Менә әле дә ул мине бүген өйдә тәмле пешереп көтә дип уйлыйм. Ә, тәмле пешерә, төнлә дә пешергәне бар. Ә, кайвакыт мин дә пешерергә яратам инде. Бик сирәк. Теге шундый әйберләр. Андыйдан зарланмыйм. Азат, сез гастрольләрдә чакта балалар кем белән? Безнең балаларның туганнарыбыз да булыша. Инде бары бала караучы, ярдәм итүче апабыз бар. Аллага шөкер, ышанычлы кулларда. Моныңча бөтенләй борчылмыйбыз. Балалар укыйлар, ашыйлар, балалар бакчасына баралар, барсы тәртип, безнең белән аралашып торалар. Теге без бөтенләй китмибез бит инде, кайтабыз, ул вакытта үзебез белән. Бу яктан бөтенләй күңелебез тыныч. Ну, сагындыру бар. Анысы инде кибеткә чыгып китсәң дә сагынасың. Ну, артист баласы инде алар. Алар үзләре беләләр аны. Шунысы, алар безне аңлау, э, безне аңлаулары безгә бик ярдәм, бик зур ярдәм балаларны аңлаулары. Без иртә белән төнлә кайткач та арып, э, безгә әйтә олысы инде. Ильяс, уятма инде әти-әнине, алар бит көне-төне эшли, алар бит безнең өчен эшлиләр дип. Менә шуннан соң инде без теге тынычрак күңелләр. Азат, менә ярат кына җырың турында да сорыйсы килә. Билгеле, бу җыр бүгенге көндә хит. Син аның хит буласын алдан сизгән идеңме? Менә яздыру вакытында. Хитка килгәндә, бу җырга инде Гөлүсә Шахбан сүзләре бит инде. Бу җыр Гөлүсә апа безгә бик күп җырлар җибәрде, шигырьләр. Мин үзем сорадым да инде беренче тапкыр аралашу, әйтәм, шигырьләр җибәрегез әле. Укып чыктык. Калдырдым, мин әйтәм, юк бугай безгә яраклы шигырь. Э, бераздан мин эштән кайткач, машинада утырырга яратам. Берәр икешәр сәгать мин машинада утырырга яратам. Чөнки һәрвакыт за рулем, Инстаграмны, интернетны карап чыгам, нинди яңалыклар бар карап чыгам һәм шигырьләр карыйм. Шундый вакыт була минем. Кайвакытта шигырьләр карап чыгам. Укып, нәтиҗә ясап. Э, таптым да мин бу шигырьне, мин әйтәм, кем язарга? Э, Илназар, мин әйтәм, Илназар, син минеке, мин синеке дигән җырны язды безгә. Инде күптән аннан җыр алган юк. Мин әйтәм, җибәреп карыйм әле Илназарга. Җибәрдем. Икенче көнгә иртә белән уже җыр. Машина тыңлыйм. Әйтәм, үзенчәлекле җыр, мин әйтәм, матур җыр бит бу. Алсу әйтәм, җыр булды безгә. Җыр яздырабыз. И Алсу әйтә, тыңла да. Әйбәт җыр, но бу безгә дуэтка түгел. Бу сиңа. Шуннан соң мин җибәрдем Адель Хамзин, бик көчле аранжировщик, әйбәт. Ул аны шундый яратып, чын күңелдән эшләде. Все, теге үзе аны әйтеп, братан, я сделаю это дип, теге шундый туры чыгартып эшләде, чынлап та ул аңа күренеп тора, җанын тәнен биреп эшләгән. Аннан соң Марат Мухинга киттем, тавыш язырга. Бу җырның язмышы бик җиңел барды һәм бик тиз барды эшләнүе. Маратка бардым, Марат эшләдек, тавышны яздырдык, бөтен нәрсә эшләдек һәм чыгардык. Әлбәттә, бу менә әйттем мин, алда әйттем бит, һәрбер нәрсә үз вакыты. Бу минем дә, Аллага шөкер, үземнең карьерамда көтеп алган җыр булды. Көтеп алынган вакыт. Шушы җыр. Һәм безнең иҗатка да, иҗатыбызда да инде бу зур роль уйнады бу җырыбыз хәзерге вакытта. Аллага шөкер, теге сүнә торган җыр булмасын инде. Озак елларга барсын. Сүзләр бөтен нәрсәсе туры килеп тора. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына Күңелеңә тулсын дисәң гел наз гына Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Ялгышмасам, Азат, син татар җырында нәкъ шушы җырың белән чыгыш ясыйчаксың. Әлбәттә инде, җиңү насыйп булса. Әлбәттә инде, бу җиңүне җиңәсе килә, чөнки бу татар җыры. Аның исеме инде, мәгънәсен берәүгә дә аңлатып торырга кирәкми. Бу бренд татар җыры, бу иң зур фестиваль дип әйтәсем килә. Һәрбер артистның хыялы, беренчедән. Бу җыр җиңсә, инде мин Ходайга бик зур рәхмәтле булыр идем. Анысы безнең кулда түгел, барысы да Ходай кулында, шуңа күрә мин әйткәнемчә итмим. Үз юлы белән һәрбер нәрсә үзе бара, тиеш булса җиңә, тиеш булмаса юк. Ләкин татар җыры сәхнәсендә шушы җыр белән җиңсәм, мин аны тиешле рәвештә тере тавышка үз тавышларым белән җырлар идем. Ходай насыйп итеп. Азат, сиңа уңышлар теләп калабыз. Вакыт табып безгә килгәнең өчен, бездә кунак булганың өчен сиңа зур рәхмәт, җавапларың өчен зур рәхмәт, ихласлыгың өчен зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт шулай чакыруыгыз өчен. Шундый, минемчә, җылы, рәхәт атмосфера булды бүгенге студиядә, менә шушы тапшыруда бит. Рәхмәт, шундый тормыштагы кайбер җылы вакыйгаларны сезнең белән уртаклашкан өчен, тамашачылар белән уртаклашкан өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Амин. Рәхмәт бик зур.